Исәннәрмесез, хөрмәтле җәмәгать. Башта урысча алып барыйм дигәнем, соңдан һаман әле өметемне үзлим, татарча карарлар дип. Урысча әле әйттем бит, чыгарсам төрки кардәшләребез ник син татарчаны алып бармыйсың дип тотыналар. Татарча бирсәң бик исләре китми. Әнә бер песи монда утыра. Кичә шундый кара песи видео төшергәнем. Пс. Күңелсез утыра әле ул иртә белән. Бауырны бирдем, пешергән бауыр. Ашханадан алган. Шунардан баш тартты. Нәрсә ди, bizdi ди, bizгән шунардан. Бауыр ашамый хатта. Теге китекетнең эченә бер нәрсә кушалар ди. Шуңа күрә ул песиләр аны бик ярата ди. Китекетме, нәрсәме? Шуны алыр дип аңлады ул. Шауып килде кибеткә. Анда узып барган кешеләр дә һәммәсе әйтә. Менә нинди акыллы песи икән ди. Акыллы, баш эшли. Кибет ягына барды мен белән. Шундан да шул теге китекетне алып бирәләр дип. Булай риза булмады. Инде менә урыс телендә сөйләшсәм, мин аны бик уңай гына шулай төп темага күчерерим аны. Урыс телендә. Чөнки ул минем ничә ел дәврендә газетта эшләгәндә эш теле булды минем. Ул бит инде нәрсә дип атыйлар инде. Кеше мәсәлән песине карый, бага, уйласаң бер ризык бирә, шулай итә. Ул песи әле кемдер әйткән, ничә кеше инде кабатлаган мәллә. Үзеннән үзе кешеләр бик күп шул әйткәнме песи хакында. Анда ди өйдә ди, мин менә песи алып кайтканым. Хәзер ул хуҗа булды, мин анарга кул булдым ди. Шул кебек тормышта да, мәсәлән, кайсы вакытта теге кеше өйләнешә, ничә бала таба, үстерә хатта, аны инде ул картайганда үземә ярдәм булыр дип ышана. Ахырында киресенчә килеп чыга. Әле теге Одессада бер абый мәрхүм әйткән, бу якта ди, бу якларда ди, шул Одессада ата-анасыннан үзләре хатта картайганчы ди, ата-анасына акча сорап имеп яталар ата-анасын ди, хатта ди шулай ди. Менә шундый хәл ди анда ди. Бездә ул юк. Безнең якта, авылда мәсәлән, балларын эшкә тырышалар. Шуңа күрә Одессадан иң өлкән абыйбыз килсә, хатта теге полковник булды. Аны әти кулына көрәк тоттырып, тизәк кисергә кушты. Сөйләгән идем әле, көлгән, ярты сәгать эшләгән иде, куллары кабарып китте ди. Инде соңдан ул башта килмәдеме, әллә сирәк килә башладымы? Әле бер вакыт әйткән, ник ул курортка киткән кайдадыр. Менә шушында килсен, монда курорт ди. Курортта бит көрәк биреп тизәкне кисергә кушмыйлар. Курортта икенче хуш исләр анда курортта. Чәчәкләр атып тора анда, күңелле. Эшләмисең, ашыйсың да тик әзрәк урап киләсең дә анда агач арасында йөреп сукакларны. Сукакмы, нәрсә диләр инде, сукак. Сукмак. Монда сасык малдан калган, ул шәһәрдән килгән кеше инде үзгәргән. Малның сасыгы анда түзәлми ул аны.
бигрәк та Одессада инде диңгез янында торгач ул мен аны ничә тапкыр бардым инде. Бер 15 тапкыр булгандыр инде анда барганым. 88 елдан башлап. Шунасын 2004-5-дә, 9-да, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 шул елларда хатта барган идем. Инде төп теманы дәвам итәм. Урысча ул теге чыгарсам отцы и дети дип атар идем аны. Анда инде Базаров белән Рахметов әллә кемләр хакында түгел инде әңгәмә. Анда хатта әңгәмә шушы менә безнең тормыштагы хатта күренешләр хакында. Әле вакытында мин медицина алып барган чакта газетта бер теш давалый торган оста шундый доктор бар иде. Табиб. Шунда инде бәйрәм булды. Юбилейн уздырды ул шунда хастаханада. Самат поликлиник дип атыйлар. Шунда ул бүлек мөдире. Шул бүлек мөдире булганга күрә инде җыеп алды бергә эшләгән кешеләрен һәм мине чакырды. Мин журналист булгач, шунда кызы чыгыш ясады да, у меня самый лучший папа на свете дип әйтте. Инде утырган кешеләр кемдә кызлары юк, әллә кызлары юнсез булгандыр, кайсы да алар уйлап куйгандыр инде көнләшеп. Менә инде кыз үстергән икән, бик бәхетле икән дип. Соңыдан бәйрәм узгач, бер вакытта ул хатта миңа әңгәмәләшеп, ул кызым тик акча миннән суырырга тора ди. Акча ди суырырга дик менә шул. Акча ди. Шулай дип әйтте. Аны мин инде игътибар итмәдем. Бу инде еш очрамыйдыр бәлки дип. Урыс әйтә бит частный случай дип. Соңыдан тагы бер докторга йөрим. Теш даваларга, теш койдырырга тырыша, төрлечә нитә, ярдәм итә, ярдәм китерә инде. Шунда элек мәсәлән бер баш табиб булды, теш шифаханасын мәсәлән. Анда ул мәсәлән ничек әле хатта уколлар ясадылар тешкә. Тагы нәрсәләр, уколны нәрсә дарусын аладыр кибеттән, 2 тапкыр парадонтоза дип 2 тапкыр укол ясыйлар яз көнне, кыш көнне, әмма файдасы булмыйдыр. Хатта бер тишем карайып торадыр. Әле минем йөришкән кыз да хатта тишем кара дип. Каян белим, алар менә шундый түбән шундый рәвештә инде алар хатта уровень дип әйтәләр урысча, бәлки шул вакытта булган. Хатта әле шуларга бик кагылсак, стоматологиягә мине аптырата, шул мин медицина алып барган кеше мине аптыратадыр. Шул теге кешене сөйләгән ни ясаганда тешен давалаганда бит кеше шул сөйләгән гафу итегез чыга, ул инде какалып кала хатта. Шуны суырып тота торган ничә елдан соңыдан гына килеп чыкты. Инде космоска корабльләр җибәреп, әллә нәрсәләр инде. Атомный ниләр, кораблар диңгезләрдә. Шундый инде гади генә, әле теге искә төшә ближний круг дигән. Сталин һәм Ворошилов бүтәннәре кино карый. Анда бер киномеханик, мин үзем элек киномеханик булган күрә, миңа кызыксынып караган идем ничә тапкыр. Шунда туктап калды, нәрсәдер эшләми, аппараты кичкенәгә бер тимер ди. Шул ди бездә ясалмый, чит илдә ясыйлар яхшы ди. Шунасын теге тотындылар бәйләнергә монарга
председатель Госкино имеш шунарға. А бу айтты киномеханик. Әллә бу айттымы, бүтән кешеме, әллә нинди ниләр самолетлар ясыйбыз, танклар ясыйбыз, әллә нәрсәләр ясыйбыз, а шушындай бер бәләкәй генә тимерне әйтеп. Шуның кебек бу дөньяны инде аптыратык дип, дөнья хайран калсын дип, әллә нәрсәләр космоска корабльләр җибәреп, шунда инде кеше азапланып утыра, кайсы кеше хатта ни гафу итегез, кысып китә хатта, чөнки ул җинала авызында шул нәрсә. Ул бит төрле кеше бар. Минем мәсәлән бер таныш әйткән иде, мин әйтәм, теше турынан сөйләшкән, ул мин ди кыса башлыйм ди, ул хатта мин ди доктор янда бармагы белән керсә дә ди, шулай ди. Менә ул инде шул докторны әйтеп киттем. Икенчегә барган идем, түләүлегә. Урыс әйтә бит, дешево да дорого да мило, дешево да гнило ди. Шуңа күрәм әллә бу мин инде давалый башлады да, анда инде канал дигән шуларын чистартып тәртип итте, тәртипкә кертте. Анда инде кара теш дип аны алды да яңадан үстерде дә, акча түләдең дә, артыгы инде күп түләдең дә. Шуңа карамастан яхшы булды. Гел мин ага йөри башладым. Кыйбат булса да мен әйтәм, йөрим. Бер вакытта ул ничектер күңелсез булдымы, борчылыпмы, алды да кайрып җибәрде. Анда бер тешем төп теш, ана коренной диләр. Шуны инде бузды ул ничектер. Мин аны йөзеннән күрдем. Янын йөзе үзгәрде. Ул ничектер, урыс әйтә, менә урысча сөйләсәм мин оста әйтерим. Чертыхнулся хатта. Мин инде өндәмәдем. Соңыдан яңа докторларга йөри башлагач, шанс мин аны соңыдан күрдем. Ул кайсы вакытта юньләп ясамый башлады, тырышмый башлады. Акчасы, бәясе теге хакы үсеп бара, сыйфаты үсми кызганычка каршы эшенең. Шунда мин аны йөрми башладым. Хатта менә монда машиналар. Шанс мин аны хатта мазаклап, менә мин сине анда кызык сөйләдем, аның фирмасын исеменен үзгәртеп куйган идем. Менә мин әйтәм, мин сине шулай язып чыгарам, шаянда шулай дидем ана хатта. Анда бик кызык исеме үзгәртсәң, кеше көләрлек шундый булып чыга ул. Менә инде акча ярата торган фирма дип шулай ничектер үзгәреп китә. Элекке үзенең исеме, фирмасын яхшы инде. Ул аңлады. Никтер ул менә сыйфаты миңа ошамый башлады. Акчаны ала барбер. Шунда мин аны уйладым да, мен әйтәм, бу бит ни? Кызы аның бит, мен әйтәм. Укып йөри. Ул башта кичкенә генә булды. Мәктәптә укыды, мәсәлән, бала бакчасына йөрде хатта. Ул анарга бик ни күңелле булды. Анда санда кызы белән йөреп, хатыны белән нәрсә, кешедән бераз туя бит. Хатта карчыклар бер-берсен ашарга торалар әле. Вакытында мин әни мәрхүм сөйлидри. Әби дөньяны калдыру алдыннан катыга барган идем, алар ди әрипләшеп яталар иде шунда ди, карчык ди. Шунасын икенче көн әби дөньяны калдырды, инде бабайны сорашсак, ул әйтә, юк, мин яттым ди, әбигезгә ди Газраил килде, монда Газраил өчеп килде, мин ага куркып киткән идем, тетрәнеп, Газраил әйтте, куркма карт, мин сиңа 10 елдан соң киләм дип әйтте ди. Шуңа күрә ул 10 ел булмады инде. Азрак булды инде, ярты вакыты шул уздымы, шунасын. Шуны әйтәс килә. Ул өлкәнәйгәч кеше бераз бер-берсен күрәс килмиләр. Әйтешәләрме, нитәләрме хатта. Менә моннан барыйкмы әллә? Балаларына игътибар итәләр. Үсеп килгән балаларына. Инде барыбер инде бер кыска гына әйтсәм, балалар өшеп китә. Уядан канат кагып, бу кала шулай. Әле вакытында мин бер ашта сөйләгән идем. Балаларым бар дип, аналар канат кагалар, картайгач ялгыз калалар дип.
Хатта ул айрым бер сөйләрмен әле. Теге хәләл җифете, тормыш иптәше дип төрлечә атыйлар бит. Аларга бик ис китми. Менә шуны инде әйтәсе килә. Кеше баласын үсеп килгән баласын күбрәк ярата. Хәләл җифетенә караганда ансы да инде малайы булса бик üzülüp нәрсә дип ярата диләр. Шул мин уйлап куйдым инде, ул элек баласы, кызы кичкенә генә бергә вакыт уздырганнар, я шул теге паркларга барганнар. Бәйрәмләрдә дә булай да ял көнне күңелле вакыт уздырганнар. Әле мин вакытында Одессада да хатта инде яшь үсмергә әйләнде. Шунда абыйымның оныгы, мәрхүм абыйымның Куяльник дигән тозлы күлгә дә барадырык. Ул инде ялкауланып беткән, иркәләтеп бетергәннәр бер үзе булгачаны. Хатта ул ди менә нәрсә ди, барашка, на барашка, как барашка нәрсә диме? Теге атасы бер әйткәндер инде. Теге сарык дип, сарыкны күргән дә нидә? Сабан туйларда, фотографияларда бәлки. Җиңүче теге батыр көрәш буенча сарыкны җилкәсенә куйганды. Шулай. Бу да на барашка ди, шул җилкәгә утыра да мин аны шул теге Куяльник тузлы күлме шунда инде, лиман дигән шунда барам. Менә шунда. Шулай иркәләнеп беткән ул. Гел мен әйтәм, ардым инде күтәреп биргә. Алар белмиләр, шуң күрә бала чакта инде ул кызын иркәләп, үзе шатланып яшәгән инде минемчә. Шунасын кызы үскән менен, кызы үскәч инде бәлки теге укырга кертте уланы. Укырга кертте дә ул хатта аны ни акча теге бәлки сорап торадыр. Я биреп, башта акча биреп торган инде, укыган кешегә инде ничек бирмәскә. Тегенең вакыты юк хатта килеп чыгарга. Телефоннан бәлки сөйләшәдер. Телефоннан сөйләшә дә, тамам. Ул телефон нәрсә инде ул? Менә мин кичә генә сөйләгәнем, видео төшергәндә, 3нче көнме урамда кешеләр китеп бара, хатта ничек күңел ачыла, шуларны карап торсаң, кешеләрне китеп барганнар. Телефоннан ул телевизор кебек, телевизор карыйсың, анда бер кызыгы юк, шун кебек ничектер кеше арасына чыксаң, күңел ачыла. Ул күп нәрсә шулай. Әле мәрхүм әйтәдер менә мондагы апамны да телефонна шалтырата да тора. Барырга анасына ул үз баллары, һәр кайсының үз баллары бар. Соңыннан ул өлкәнәйгәч искә төшә. Менә минем әти-әни алар да шулай зар какшап, сагынып көтеп торганнардыр инде мине ди. Шунасын акыл керә башлый соңыдан. Инде үскәч ул. Әле монда бер хәзрәт бар, шуның баллары ул, алар намазларга өйрәтте, алар киттеләр дә. Мен әйтәм, хәзрәт ул балларын үскәч, бер вакыт үзләре әти булгач, шунда алар сине аңлыйлар, хөрмәт итә башлыйлар. Менә ничек уңай булмаган икән безне үстерергә дип. Шуның кебек. Кеше ул башта аңламый аны. Урыс әйтә бит, ветер гуляет ди, шуның кебек. Шуны инде. Менә шуны әйтәсе килә, шул кеше инде кызы үсеп китте, Казанга китте, укып ята шунда хатта. Укып ята. Бу инде ял итергә, урамда йөрергә, вакыт буш булганда йөрергә иптәш дә юк инде. Шуңа күрә минемчә булар бераз инде күңеле сүрелеп моннан хатта шул мин аңладым шулай дип. Аны инде турдан туры кешедән сорап булмый. Бәлки бүтән бер сәбәп тә булгандыр хатта ул. Бүтән сәбәп тә булгандыр. Әмма мин аны ни белеп булмый бит, кешене сорашып. Кайсы кеше тикшерергә ярата, кемдер яратмый тикшергәнне. Мин шуңа күрә кеше үзе әйтсә, әйтер инде дип. Ул бер нәрсәсе дә юк, бу дөнья, бу тормыш хатта. Тормыш булгач инде нәрсәсе бар инде. Шул ике тормыштан факт, мин алар хакында уйлаган идем, әйтәм, ничек халыкка сөйләп бирермен аңлаттырып, әмма мин әйтәм,
булыр әле. Чөнки ул без журналистлардан килә ул андый әле бер анекдот төсле нәрсәсе бар әле. Берәүне бер журналистка баш мөхәррир әйткән, син ди анда премьер-министрмы, президентмы кайдадыр килгән, шунда ди син ди очрашуда булдыңмы? Булдым ди. Ау нәрсә сөйләде ди. Бер нәрсә әйтмәде ди. Алайса мин сиңа ди. Ну анда инде бездә юллар бар. Бер бит кечкенә газеттан 500-600 юл, мәсәлән, зур газет 1000-200 юл. Вот, ауланайга яр алайса бер 200 юл бирәм ди сиңа ди. Шуны язырсың ди. Менә шуның кебек тормышта без хатта кыска гына бер фактны алабыз да, әле миңа вакытында минем баш мөхәррир булып киткән, элекке минем теге шул бүлек мөдире әйтәдер, бара-бара дөньяда ул тәҗрибәң була, тәҗрибә булгач хатта ди, шунда нитәсең ди, зур материаллар яза башлыйсың ди, шунда ди. Менә шуңа күрә инде кыска фактны уйлап, аның хакында инде анарга бәя биреп, аның хакында уйлап, тормыш белән бәйләп, шундый фикерләр белән сез белән уртаклаштым. Исән-сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.